Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студияда қонақта иртәгә булачак Олуг Корбан бәйрәме вазиләтләре белән Казанның Рамазан мәчете имам хатибы Солтан хәзрәт Морадимов таныштыра. Сүзне журналист Миназым Сәфәровка бирәм. Ассаламу алейкум, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мәгърифә көнендә безнең белән студияда булуыгыз белән без рәхмәтләребезне җиткерәбез сезгә. Иртәгә Татарстанның мөселман дөньясы, ислам дөньясы динебезнең иң зур бәйрәмнәреннән берсе Корбан гаетен бәйрәм итәчәк. Менә шуның фазиләтләре турында кыскача гына искә төшереп китсәгез иде. Беренчедән, Аллаһ Таала үзе Коръәндә аерып куя Зулхиджа аенын, Корбан аенын, Хаҗ аенын беренче иң әүвәл килә торган 10 көнен. Шушы көннәр алар Аллаһ Таала алдында башка 12 айда булган һәрбер көннән дә аерылучан дәрәҗәле була, дуалар, теләкләр кабул була. Шушы көннәрдә, шушы изге бәйрәм көннәрендә шәшелгән изгелекләр орлыклары тагын да тизрәк тишелеп, безне нәтиҗәләре белән, җимешләре белән сөендерә торган була. Әлбәттә, инде бүгенге көндә Гарафа көн, теләкләр, дуалар кабул була торган көн һәм иртәгәсе көн ул Курбан бәйрәме дип атыйбыз аны. Курбан, ягъни каруба, Аллаһ Таалага якынайта торган көн. Аллаһ Таалага якынайта торган хәмәлләр белән мул булса, ул вакытта Аллаһ Таалага якынайта. Әгәр дә без гадәттәгечә яки буш килеш, яки киресенчә Аллам сакласын, гынахлар белән уздырсак, без аны киресенчә Аллаһ Тааладан ерагаябыз. Монда шушы Курбан бәйрәмен без инде изгелекләр, игелекләр белән, курбан чалулары белән, туганнар белән мөгамәләне, араларны ныгыту белән мул кылсак, мохтаҗларга, факирләргә ярдәм итеп, без бу дөньяда да Аллаһ Тааладан улуг дәрәҗәгә ирешә алабыз. Ахират дөньясында тагын да зуррак дәрәҗәләргә ирешеп, бу дөнья һәм киләсе дөнья улуг сөенечләргә, шатлыкларга ия булуын һәрберебезгә дә насыйп әйләсен. Амин, шулай булсын. Шулай да менә Корбан, кайбер әйтәләр, кемгә тиеш фарыз Корбан чалу дип әйтәләр. Әлбәттә, әгәр дә хәлебездән килсә, мал ягындан, бүгенге көндә дөньязын нәзарәтеннән инде каралган, безнең бүгенге көндә Аллаһ Тааланың алдында, әгәр дә көмеш нисабына, кешенең матди ягында туры килсә, ул вакытта анарга ваҗиб хәлендә була. Һәм әгәр дә кеше, мәсәлән, хәленнән килми икән, әмма дә ләкин барыбер изгелеккә яки Курбан гамәленең савабына ия булырга тели. Ул иң кимендә Пәйгамбәрбез әйтә, яхшы сүз белән, яхшы гамәл белән, хәтта шунда күршенең, факирнең, мискиннең яки инде башка мохтаҗларның күңелен күреп, йылмайып булса да күңелен күтәрсә, ул вакытта улуг бер изгелек садакасы булыр, һәм инде ул көннең изгелекләренең нәтиҗәләре бу дөнья һәм ахират дөньясының шатлыкларына ия булдырыр. Хәзрәт, Корбан ничә төрле була? Менә кайбер кеше әйтәләр, мәрхүм булган кеше исеменнән чалырга ярыймы? Ул кеше гаилә исеменнән чалырга ярыймы? Ягъни, я булмаса Корбан чалдыручы кеше үзе шунда булырга тиешме дигән менә шундый конкретрак сорауларга да җавап эзлиләр. Андый нечкәлекләр бар инде алар Курбан вакытында. Әлбәттә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Курбан вакыты килеп җиткәч, гаит намазыннан соң, хутбалар укылгач, вәгазьләр укылгач, чыгып, үз исеменнән, Габдулла улы Мухаммад исеменнән һәм гаиләсеннән дип Курбанын чалды. Аллаһ Таалага тәвәккәл кылып, инде шушы изге гамәлне үтәде. Хәтта Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән булып санала, ураза гаетенә, безнең Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән санала Курбан гаетенә. Без уразалы килеш баруы, һәм инде Курбан гаетеннән чыккач, Аллаһ Таала алдында безнең иң беренче, иң әүвәл кабылган ризык ул Курбан ризыгыннан шурпасымы, яки ит белән бәрәңгесеме, яки инде аш пешерү беләнме, без аны кабып, Аллаһ Таала алдында шушы уразаларыбызны инде ачып җибәрәбез. Ул инде әлбәттә кич белән түгел, иртә белән Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән булып санала. Һәм шулай ук без, мәсәлән, үзебездән һәм гаиләбездән чалсак, ул вакытта безгә һәм гаиләбезгә савабы языла. Һәм, мәсәлән, бер шәхескә генә билгеләп куйсак, ул вакытта бер шәхескә дә ул Курбан теркәлә.
Әмма дә ләкин икенче ягы да бар. Курбанның чалганнан соң аның дугасын да үтәргә кирәк. Дугасын үтәп, дугасын укып, 2 рәкәгать намаз укысак, тагында зуррак изгелек булып саналар. Тагында кабуллыгы артыр иншаллах. Киләсе бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Амин. Аллаһ Таала кабул итсен курбаннарыбызны чын ихлас күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен үтәп, бу дөньяда да нәтиҗәсен күргәндә һәм ахират дөньясында да нәтиҗәсен күргәндә сөенергә, 2 дөнья шатлык сөенеченә ирешергә насип әйләсен Аллаһ. Ассаламу алейкум. Бәйрәм белән.